Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Мин Эльвира Хөснетдинова, сезне сәламләргә бик шатмын. Бүген безнең программада Казахстанда Республика көне узды. Элек-электән безнең бит халыклар үзара аралашып яшәгән. Промышленность сәнәгатьне үстерү, соңыннан сирәм җирләрен күтәрү, башка эшләрдә һәр вакыт татарлар күренекле урын алып торганнар. Новосибирский шәһәрендә татар үзәге эшчәнлеге. Безнең бу татар избасын кешеләргә әйтәбез, сөйлибез. Безнең татар гырыф-гадәтен, мәдәниятен күрсәтәбез. Чиләбе өлкәсенең Варна авылы тарихы. Без сезгә йырладык, бездән авылда йырлаган җырларны. Без кореннойлар, безнең әбиләребез, үрәтиләребез монда килгән, и без шушы балалары җиденче буында. Кырынкүлнең татар боксчылары Төмән өлкәсендә иң көчле спортчылар. Мы выигрывали первенство Европы, второе место на Европе, участник Европы, и первенство России. Казахстанда яшәүче ватандашларыбыз республика көненә багышланган чараларда катнашты. Илнең һәр почмагында диярлек түгәрәк өстәлләр, иҗат коллективлары катнашында бәйрәм концертлары, шулай ук төрле спорт ярышлары узды. Казахстан татар һәм башкорт конгрессының кайбер әгъзалары дәүләт бүләкләренә лаек булды. Чараларны оештыруда безнең яшьләр дә читтә калмаган. Тулырак киләсе сюжетта. Бу мереке елдің мемлекет құру жолындағы тарихи қадамның символы. Казахстан халкы инде 2нче ел республика көнен билгеләп үтә. Нәкъ 1990 елның 25 октябрендә илнең суверенитеты турында декларация кабул ителә. Бүген дә бәйрәм көне уңайыннан Башкала дуслык йортында дәүләт бүләкләре белән бүләкләү тантанасы узды. Медальгә лаек булганнар арасында Казахстан татарлары һәм башкортлары конгрессы рәисе Тәүфик Каримов, шулай ук Казахстан Республикасының мактаулы мәгариф хезмәткәре, Татарстан Республикасының атказанган укытучысы академик Гриф Хайруллин. Мин шуны әйтәсем килә, татарлар безнең республикада аерым урын алып торадыр. Элек-электән безнең бит халыклар үзара аралашып яшәгән. 1552 елгы фаҗигадан соң күпме казах батырлары җыйналып, Казанны саклар өчен йөгерешеп барганнар. Аз гына кичәгә генә калганнар. Аннан соң да монда промышленность сәнәгатьне үстерү, соңыннан сирәм җирләрен күтәрү, башка эшләрдә һәр вакыт татарлар күренекле урын алып торганнар. Нәкъ татар шәкертләре, татар муллалары, татар мәзиннәре монда укытып йөргән. Хәтта безнең бөек абаебызның да укытучысы татар булган. Шуңа күрә без аның белән мактан алабыз. Шуңа күрә безнең монда урыныбыз да башка бер төрле. Өлкән буыннан калышмыйча, Казахстан халкының Башкала ассамблеясының яшьләр канаты вәкилләре республика нәрсәдән башлана дигән түгәрәк өстәл артында республика көне турында сораулар күтәрделәр. Бәріміз білеміз, бүгін жастардың рөлі өте сондай маңызды, өте жоғары. Жастар ол біздің еліміздің болашағы емес, ол біздің еліміздің бүгіні. Сондықтан да барлығымыз бірлесе жұмыс істей отырып, еліміздің дамуына үлес қосуымыз керек. Моннан тыш, Казахстанның көньяк башкаласы Идель татар-башкорт иҗтимагый мәдәни үзәге яшьләре шәһәр халкы һәм кунаклары өчен милли уеннары һәм спорт ярышлары үткәрде. Анда теләгән булган һәр кем катнаша алды. Спорт чарасы 200-гә якын катнашучыны җыйды. Күпләр гаиләләре белән килгән. Иң көчле батырлар гыр күтәрүдә һәм көрәш милли көрәшендә көч сынаштылар. Килеп жүрүп монда олы кешеләр белән бергә, бала-чагалар белән бергә уйнап йөрергә. Менә мин улларак булсам да, барыбер бала-чагалар белән уйнап йөрим. Күстәмәсен монда җыелышалар безнең олы опалар, обыйлар. Алар да бүген уйнап калганнар. Шуннан соңрак бергә чәй эчәбез дә без. Осындай мейрамдар адамларны биректирү өчен, балаларны дамыту, адамларны бастарын косу, җыйнау өчен, алар җаваплылыкта керемет вакыт үткәрүдә. В первую очередь это сближение людей и по отношению к другим представителям других этносов, к своему этносу, традициям народным. Бүгенге Казахстан киләчәккә юнәлтелгән көчле, тиз үсә торган дәүләт. Төп кыйммәтләре мәдәният, рухи байлыгы, милләт бердәмлеге, олар буыннан буынга сакланып килә.
Олардың саклавышы айрым мөһимлек. Халыкның бердәмлеге ул киләчәк илнең нигезе. Илдә яшәүче барлык этносларның дуслыгы чит илләр өчен үрнәк. Безнең милләттәшебез Зөһрә Алиудин кызы Саяпова Казахстан Республикасы бәйсезлеге һәм Казахстан Халкы Ассамблеясының барлыкка килүенең шаһитларының берсе. 35 елдан артык гомерен балаларны укытуга багышлый һәм Казахстан Республикасы парламенты мәҗлесе депутаты булып дәүләткә хезмәт итә. Хәзер ул лаеклы ялда һәм иҗтимагый эшчәнлек белән шөгыльләнә. Туган телне һәм халык мәдәниятен саклау мөмкинлеге өчен этник мөнәсәбәтләр өлкәсендә Казахстанның милли сәясәтенә бик рәхмәтле. Барыбызны да Дәүләт көне белән, милли бәйрәме белән чын күңелдән котлыйм. Рухи байлыгыбыз, мәдәниятебез, дуслыгыбыз безнең илебезне ташламасыннар. Адилә Төхбәтова, Баржан Кажаканов, Татарлар, Астана шәһәре, Казахстан. Милләттәшләребез кайларда гына гомер итсә дә, үзләрен таныту, берләштерү өчен күп гамәлләр кыла, үзәкләр булдыра. Новосибирск өлкәсендә 30 меңгә якын татар яши. Шәһәрдә татар мәдәни үзәге күп еллар халкына хезмәт итә. Аның эшчәнлеге белән танышуны күздә тотып, юлга кузгалдык. Новосибирскидан безнең видеоязма. Елны 19 тапкыр 30 меңгә якын татар гомер итүче Новосибирск өлкәсендә федераль Сабан туй узды. Һәм билгеле инде безнең милләттәшләребез искиткеч матур иттереп бәйрәм итте. Бөтен дөньядан җыелды монда халык. Инде Сабан туйның күрке булган менә шушы татар утары Новосибирскида яшәүче милләттәшләребезнең карамагына күчте. Һәм ул бүгенге көндә дә искиткеч матур иттереп хезмәт итә. Шулай бит, Рауза ханым? Ай, шул. Безнең бу татар избасы, монда экскурсияләр барабыз. Кешеләргә әйтәбез, сөйлибез, безнең татар гырыф-гадәтен, мәдәниятен күрсәтәбез. Бөтен безгә калдырганнар федераль Сабан туйдан. Татары являются коренными народами Новосибирской области. Это чадские татары по Колыванской трассе и барабинские татары, это уже по Омской трассе. Вот. Мы также очень большую работу ведем с нашими районами, где компактно проживают татары. 1990 елда ук барлыкка килгән татар оешмасының 2019 елны ниһаят үз бинасы барлыкка килә. 2020 елны аны зурлап ачып җибәрәләр һәм бүгенге көндә монда искиткеч зур эш башкарыла. Әнденде бу безнең менә татар җырты үзебезнең элек булган сад дигәндә бу нәһә безгә бирделәр, үзебезчә шуны ремонт ясап инде рәхәтләнеп яшәп ятабыз. Шушы үзебезнең өебездә концертлар үткәрәбез, вечерлар үткәрәбез, укытабыз. Татар мәдәнияте үзәге белән танышуыбызны дәвам итәбез. Хәзер мин менә шушы үзәктә татар телен укытучы Язгөл Ногманова янында. Һәм менә Язгөл үзегезнең эшчәнлегегез турында сөйләп китсәгез, без бик рәхмәтле. Унлап кеше йөриләр, атнасына 3 тапкыр була курслар. Аларның улы теләкләре бар, алар беркайчан да татарча сөйләшмәгәннәр, ләкин алар бөтенесе тырышып йөриләр, бөтен үй эшләрен эшләп, шул хәтлек мин шатмын алар өчен һәм бик күңелле үтә дәресләр миңа ошый. Мин художественный руководитель Татар балалар студиясының җитәкчесе Новосибирск өлкәсенең. Безнең студия башланды эшләргә инде 20 ел булыр. Булачак. Балалар җыйдык, алар баштан просто кружок булып. Аннан соң грант яздык. Шул грант белән безнең студия башлады, эшләп башлады. Шул студияда үч балаларым үсте. Хәзер өченче үсеп тора. Балалар студияда безнең татар биюы, татар теле, татарча җырлатабыз. Аннан соң декоративный прикладной творчествоны алып барабыз. 30дан артыграк бала йөри. Балаларны 3 яшьтән алабыз, 3 яшьтән 14 яшьтән алар инде яшьләр клубына, яшьләр клубка катнашалар алар белән анарсын. Димәк, монда үстерәсез татар балалар. Үстерәбез, алар анарсын үзләрен балаларын китерәләр безгә. Менә шулай бик күңелле яшиләр монда. Бүген мәктәптә уку сәбәпле балалар
юк. Беләсезме, тагын бер менә күп кенә үзәкләрнең хыялында калган әйбер бу тавыш язылу студиясы да бар монда хәтта. Мен радиода эшләгән идем. 99 елы Рафик Авлияров мине чакырды. Асхат, синең опытың бар, аппаратураны беләсең, кулагың бар, әйбәт тыңлыйсың. Безгә булыш әле концерт эшләргә дип. Беренче концертны мен аппаратура табып, залда микрофон, репетициялар үткәзеп, анасын беренче концерт бездә булды. Шул 99 елдан мен татарский центрда эшлим, татарлар белән бергә. Киләчәктә ничек итеп күрәсез үзегезнең үзәгегезне? Гөрли торган шундый зур татар үзәге, монда әйтергә була, монда ерак түгел, татарская слобода бар иде. Вот. То есть монда близлежащие урамнар, барысы да, вот татарский переулок да бар, может хәзер даже бар, бер-ике үй. Вот. Димәк, монда элеккә татарлар яшәгән бу җирдә. Әйе. Хәзердә татар мәктәбе дә бар, әйе, монда бу шәһәрдә. Мен үстем татар авылында, и күчү чагымдан выступать иткән всякие татар кызы мероприятия, танецлар үзем учитать дигән, концертларда выступать дигән. И монда килеп какой-то, ну татарлар это же как родное. Әйе, үземнеке. Мне нравится, да. Әйтәләр, менә синең сөйләмең башкачарак. Менә бу нинди сөйләм һәм кайсы як татарыз? Барабинский. Диалект барабинский, татарлардан. Да. Барабинск город бар. Аның кырында көбөшөп, и вот весь ол районнары, алар татарлар көбөзө. Лейсена Садретдинова, Владимир Гурьянов, татарлар, Новосибирский шәһәре. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Чиләбе өлкәсенең Варна авылы тарихы. Без сезгә йырладык. Бездән авылда йырлаган җырларны. Без кореннойлар. Безнең әбиләребез, үрәтиләребез монда килгән, и без шушы балалары җиденче буында. Кырынкүлнең татар боксчылары Төмән өлкәсендә иң көчле спортчылар. Мы выигрывали первенство Европы, второе место на Европе, участники Европы, ну и первенство России. Дәвам итәбез. 19 гасырда Россия шиге Урал елгасыннан көньякка, далага күчерелә. 2 ел эчендә бу төбәктә берничә дистә хәрби торак пункты булдырыла. Башта алар саннар белән генә билгеләнгән. Соңгырак илнең хәрби тарихы хөрмәтенә Оренбург казаклыгы катнашкан сугышлар истәлегенә Варна, Париж, Лейпциг, Берлин дип Европа шәһәрләре исемнәре белән аталган. Безнең иҗат төркеме Чиләбе өлкәсенең Урал Европасы дип аталган көньяк өлешендә булып, анда яшәгән милләттәшләребез белән танышып кайтты. Сүз Гөлдар Хафизовага. Европа шәһәрләре исеме белән аталган дистәдән артык авылларның безнең өчен иң кызыклысы Варна иде. Авылга Оренбург казак гаскәренең 30-нчы каравыл посты буларак нигез салына. Рус-төрек сугышы вакытында Болгария шәһәре Варнаны алу хөрмәтенә аталган ул. Село Варна было образовано в 1843 году, когда впервые Харунжий Кочуров был основателем села Варна, это Оренбургское казачье войско. Основателями были татары, которые потом потихоньку, когда Варна начинала разрастаться, появился уже и когда Советский Союз, после революционное время берем, то, естественно, было освоение целинных земель, и тогда со всей России люди приезжали осваивать целину. У нас люди очень гостеприимны, очень любят встречать гостей. Без сезгә йырладык, бездән авылда йырлаган җырларны. Шул куплетларын без генә йырлыйбыз. Бүтән ярдә юк. Без кореннойлар. Безнең әбиләребез, үрәтиләребез монда килгән, и без шушы балалары җиденче буында. Мы, татары в Варне, никогда не называем Варной, мы называем Моша, по названию той Мачинской станицы. Оренбург трактын саклау өчен бирегә күченгәнче, татар казаклары 1743 елда Самара ныгытмасы янында Мача бистәсенә нигез салган булганнар.
Мәдинә Рикунованың архив мәгълүматлары, өлкәннәрнең истәлекләре нигезендә басылган китабында бирегә гаиләсе белән күчерелгән 124 кешенең исеме язылган. Вот они все наши семьи, которые приехали из Самарской области по указу царя в 1843 году и основали нашу Варну. В указе было сказано, если вы не хотите переселяться, кто-то не желает, то они расказачены будут. Ни у кого не было выбора. Я работаю в историческом здании бывшей соборной мечети Варны. То есть это самое первое здание, которое построили наши предки, татары-казаки, которые переселились в Варну. Когда они приехали сюда, у нас не было ничего. И вот они построили в первые 7 лет своей жизни первую соборную мечеть и пятиконечную мечеть. А позже появилась у нас северная мечеть. Спустя 16 лет. Соборная мечеть существовала до 1937 года. Здесь были различные собрания, мадресе, учились дети. Но настали тревожные годы репрессий. Снесли минарет, произошли тревожные события. Старожилы до сих пор вспоминают об этом дне. Плакали дети. Поднялся сильнейший ураган, когда с этого здания сносили минарет. И старожилы обратились к местной власти, чтобы местная власть как-то посодействовала им. Но вместо этого они были репрессированы из Варны. Репрессияләнгәннәр Варнада күп була. Коллективлаштыру чорында авылда үрнәк исемле күмәк хуҗалык оештырыла. Бөек Ватан сугышы башлангач, Варнадан 1000-нән артык кеше фронтка китә. Аларны озаткан урын янында авылдашлары шушы мемориалны төзегәннәр. Сугыштан әйләнеп кайтмаган 500-дән артык кешенең исемнәре мәрмәр плитәләргә уеп язылган. Первый самый фамилия Абдулин Абдулбары Сиразиддинович. И это мой дядя, которого я никогда не видела. То есть он погиб в 1945 году за 20 дней до победы. Это братья, видите, братья все. Это туганнар, бір туганнар яталар. Вот такой ценой была победа. Колхоз Урнек тут был во время войны. И они собирали деньги на танк «Челябинский колхозник». Вот моя бабушка отвозила в фонд обороны эти деньги на этот танк «Челябинский колхозник». Самые бедные, нищие в ту войну, и кто что мог. Вплоть даже золото отдавали, у кого какие-то сережки были. Вот мама мне рассказывала. Варна халкы җыйган акчага төзелгән танк экипажы белән фашистларны Чехословакиягә кадәр куа. Прага шәһәрен азат итә. Үрнәк колхозы 1958 елга кадәр эшли. Ата-бабаларны хәтерен гаиләләргә кайтаруны бурыч итеп алганнар биредә милләттәшләр. Кемдер авыл тарихы турында китап язган, кемдер һәйкәл рәвешендә мәңгеләштерә. Барысы да яшь буын өчен, үзләренең данлы тамырлары турында белсен өчен эшләнә. В 1841 году наш прадед Абдул-Вагаб приехал сюда с месячным сыном Абдул-Минапом, и потом уже здесь, на Варнинской земле, родились еще 5 сыновей. Наш дед Шагигалей, он был самым младшим, 1870 года рождения. Именно род Кочуровых имел отдельное место захоронения, да, вот оно прямо огорожено. Вот именно здесь мы и поставили памятник нашему роду Кочуровых, всех, нашим одному деду, предкам. Всем Всем. Кочуров, которые жили, прославляли нашу Варну, нашу Россию, нашу Родину. Казак бистәсенең җитәкчесе йөзбашы Габделвахап Кочуров тарихка Варнага нигез салучыларны берсе буларак кына түгел, атаклы Кочуровларның нәсел башлыгы буларак та кергән. У меня бабушка тоже по фамилии Кочурова, тоже татарка, как бы, поэтому мне хорошо знаком и быт, мусульман-татар в нашей Варне. Я сам все детство с пиалушки пил чай, как бы, поэтому мне знакома хорошо кухня татарская. Варна и вообще Варнинский район – это село многонациональное. У нас сегодня мусульманского населения в самой Варне порядка 17%. Хәзер Варнада төрле милләтләрдән 10 меңгә якын кеше яши. Аларның 2000-нән артыгы татарлар. Дуслыкта һәм татулыкта кичерәләр алар тарихи вакыйгаларның төрле чорларын. Бүген бер-берсенең мәдәниятен, гореф-гадәтләрен хөрмәт итеп, аларны торгызуда бер-берсенә ярдәм итеп яшиләр. Чиләбе өлкәсенең Варна авылыннан Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Маленцев. Татарлар.
Җитез һәм төгәл хәрәкәтләр, игътибарлылык һәм тәртип, груша һәм перчаткалар – аларның иң кирәк нәрсәләре. Бокс залында чын чемпионнарны әзерләү хакында алдагы язмада сөйләрбез. Түмен өлкәсе Кырынкүл авылында урнашкан бокс залы чемпион дип атала. Чыннан да биредә Александр Паули җитәкчелегендә өлкәдә генә түгел, Россия чемпионатларында да югары урыннар яулашчы инде берничә буын үскән. Мы выигрывали первенство Европы, второе место на Европе, участники Европы, и первенство России. 15 ел элек биредә бокс секциясын ачу яхшы фикер булган ди Александр Паули. Бүген Кырынкүлнең яшь татар спортчылары өлкәдә иң яхшылардан санала. Тренировка бушлай уза, алар бокс залында аз түгел. Якшәмбедән тыш көн саен алып барыла. В процессе один уйдет, другой придет. Конечно, это же не бывает такое, что ты пришел 1 сентября, 10 лет назад, и сегодня 2 сентября ты еще здесь. Конечно, нет. Остаются сильнейшие, дети уходят, и от этого никуда не денется. Бокс Кырынкүлдә бердән-бер спорт секциясе. Тренерның төп бурычы спортчыларда физик көч, чыдамлык һәм халкының ныклыгын үстерү. Дети занимаются, они все здоровы. Больных у нас нету. Они наоборот здесь, вы знаете, если ты в день 2 раза отжался по 10, это уже будет польза. А у нас нагрузки, дай бог, мы выдерживаем, нормально все. 25 тәрбияләнүче арасында кызлар да шөгыльләнә. Боксның ир-атлар спорты гына түгеллеген Альбина инде күптәннән исбатлый. По воле случая я попала в этот зал к Александру Александровичу Пауле. Это, наверное, такой большой шаг вперед для меня, потому что здесь совсем другая работа. Много техник, тактической подготовки, много уделяется индивидуальной работе времени, поэтому я очень рада, что я попала в этот зал. Яшь булуына карамастан Альбинаның 50дән артык медале бар. Аның өчен барысы да кыйммәтле. Чөнки һәр кайсын ул тырышып, түземлеген ныгытып, күп санлы күнегүләр ясап аулаган. Мы молодожанам выиграли все, что можно там. Турнир, международный турнир, кубок мира по нефтяным странам, потом первенство России по молодежке. Потом еще ряд турниров. Он выигрывает, и запомните, сложно будет. Хәзерге көндә Альбина үзен остаз буларак та күрсәтә. Белемнәрең белән уртаклашу, үрнәк булу зур шатлык ди ул. Я научился у Альбины то, что всегда, когда выигрываешь первый раунд, можно на верстате выиграть 2 раунда и выиграть бой. Альбинаның уңышларын бөтен татар җәмгыятьчелеге күзәтә. Спортчы өчен милләттәшләрнең җан атуы бик мөһим. Я последние бои обычно очень долго молюсь перед выходом в ринг. Когда выхожу на ринг, я ни о чем не думаю, кроме о своей сопернице, о том, как нужно вести бой. Там, как я его проведу. Тиздән Альбина тренеры белән Европа чемпионатына барачак. Анда ул өлкә һәм Россия намусын яклаячак. Без аңа уңышлар теләп калабыз. Диана Бекмуллина, Рөстәм Салтукиев, Татарлар, Түмән өлкәсе. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Татарлар программасыннан аерылмагыз. Исәнлектә күрешергә язсын. Сау булыгыз.